Бейік Ватан соғышы ветеранларына жеңуінің 75 еллығына 100 мың, тыл қызметшілеріне 55 мың сум көлемінде бір тапқыр төлеу қаралған. Бұл хақта Рүстем Миниханов айтты. Тыл ветеранлары кімнер ол? Аларға тиешлі иқтибар беріле ме? Эфирда Тояны нұқтас тапшыруы, студияда Алмаз Ғафиятов. Исәнмісіз. 3 метр тереңлікте, 3 метр кеңлікте, там бойынша бір яғын сүзе кетіп, Насилке білен жерін қырыға шығарып, шулай қозадық. Оқу бек салқын болды емне, 2 бұтының туңғанына, үйғанына түзе алмедірейім қайтқаштын. Еште болған енді. 16-сы яңа тулған қыз бала 41-нің зәһәр қышында бейіш қырында окоп қазый. Үзек үзлерлік салқынларға түзіп, март айында ауылына әйленіп қайта да, парад жегіп суқаға шыға. Міне көзімнен үржің енді ұрман тұрарға бардым. Урақлар біткеш, енді іш біткеш. Декабрінің бірісінен жіберер еді, олар шулайы күн сайын 2 барға аудармадық. 4 километр ұтын турамасақ бізге ошарға мұның кебек толын бермелері. Столовойдан шығарып қояр ешік білен. Күшенер кебісте күшенер уаққыныңды беренгіле. Мұлат арасынан шунан сойлап алып кісеге тығып, ұрманда шыбық, яныған шыбық қарға. Жылты башыдылығында. Әнилер қараңғыда кетелер ебе бекем. Қараңғыда қойталар егенде қия шыққанша біз қырдайық. Міне әнилер әлі біздің бек уралары. Олар 35-шер суты уралары бір кішіге. Аби білен беренгі қоздидыр, қор жауып кетедір. Әнилер уралары. Ноябр айында болғандыр, енді ол августа болмағандыр, октябрьда болмағандыр. Суғыш уақытында 1 грамм бізге икмек бермеділер. 1 грамм. Фақат шул суғыш бітсін, суғышқа ярдәм болсын деп кіне ішләді қолық. Жан талаштық, урақны урға тырыштық, жиярға тырыштық, қырда қалдырысынасқа шул суғыш бітсін үшінгіне міне. Қайырлы кеш мұқтарам қонақлар, дұрыстенді бейік жеңуді біздің тыл қызметшілерінің, тыл ветеранларының әхәмияті сона бітіргісіз. Хабир әфәнді, бүгінгі күнде Татарстанда тыл қызметшілер, тыл ветеранлары көп малар, һәм алар бойынша нендей шалы барлар? Бұл күнде республикабызда барлығы соғыш ветеранлары 33464. Мұнда соғышта, қатташта, фронтта болған кішілерді һәм тыл қызметкерлері кірайында. Тыл қызметшенлеріне саны бүгінгі күнде 30 мыңға яқын. 29 мыңда 98 ялғышмасаңа мен цифры. Ол біздің әйтіп кеткен әрбірімізге мәғлүм бетінде соғыш, дәхшәтті соғыш. СССРда бүтін ғойлығы қатнашы болған. Біздің өзімізде әнейім соғыш тыл ветераны болған абым, ол абым Рәштабы, олар ақылқа кеттілер, соғыш тыл ветераны болғандар әйімі. Шының үшін бұл мәселе біздің ұйышма үшін бек әхәмиятлі мәселе болып санала. Бүгінгі тапшырығызды ұйыштыруыңыз үшін де зор рахметімізді айтасыңыз келе. Һәм ашықлы кіртегәлі, Светлана ханым, тыл ветеранлары нендерек категорияларға бөліне, һәм барлық менә шулық тылда болған, тылда қызмет еткен кішілер бүгін тыл ветераны исеменә лайық бола алды ма? Біздің енді 5-ші федераль закон негізінде ветерандар турында шушы категориялар белгіленіп кетілі. Һәм енді социаль төлеулерге келгенде біздің енді шушы категорияларға қарата статьялар білен белгіленген әрбір ветеранларының категориялары. Демек, енді міне тыл хизметченлерінің статьясы біздің 20-ші статья болып бара шушы федераль законда. Мында енді шушы юнәлешләрне әйтеп китергә дә кирәктер дип уйлыйм. Чөнки менә тыл хезмәтчәннәре ул инде безнең шушындый категория 6 айдан ким булмаган хезмәт иткән сугыш елында үзләренең хезмәтләрен куйган ветераннар һәм инде икенче юнәлеш дип әйтик инде шушы безнең категория ветераннарыбыз 6 айдан ким булмаган хезмәт юлы безнең инде орден һәм медаль белән билгеләнгән. Бу инде фидахар хезмәтләре өчен сугыш елларында билгеләнгән шушы орден һәм медальләр. Бу исемне алмаучылар бармы? Ничегрәк алырга була аны, мәсәлән, моңа кадәр бирелмәгән икән ул? Бу исемне алмаучылар кызганычка каршы бар. Әз булса да, аз булса да алар бар. Чыннан да шушы категориялар инде безгә бик үпкәле. Мин инде әйтәсем килә, аларның балаларына, туганнарына үпкәләп йөрмәсеннәр. Әгәр дә инде шундый мөмкинлекләре бар икән, шушы сугыш елларында стажларын раслап китә алалар икән, алар инде судларга мөрәҗәгать итә алалар. Һәм инде социаль түләүләргә килгәндә, менә мин әйтеп киттем инде, безнең 6 айдан ким
стажлары булмаган безнең инде ветераннарыбыз социаль түләүләргә шулай ук лаек. Инде ай сайын бирелә торган 754 сум акча алалар безнең тыл хезмәтчәннәре һәм колак аппаратлары, безнең шулай ук теш куйдыру шулай ук бушка һәм инде шулай ук мин әйтеп киттем, медаль һәм орден белән бүләкләнгән безнең ветераннарыбыз, алар инде ветеран хезмәткәрләренә лаек шушы статусына һәм әле дәүләт тарафыннан да хәзер бит түләүләр каралган, шул 75 еллык уңаеннан әле менә күптән түгел генә хәбәр килеп иреште, өстәп Татарстан Республикасында шулай ук 75 меңгә сугыш ветераннарына тагын 25 мең өстәп бирәчәк һәм шул ук тыл ветераннарына тагын 50 меңгә түләп 5 мең дә бирәчәк дип. Искә төшерик әле без анда булган вакыйгаларны да. Рәмзия ханым, әгәр дә сөйләп китсәгез, сез бит инде гомер буе менә шунда эшләгәнсез, бала чактан дип әйтик. Хәзер мондый вакыйгаларны әлбәттә күз алдына китерү дә кыен, һәм алар кабатланмасын да инде. Ләкин бит шул ук әле яңа гына йөри башлаган балалар, әле гомумән балик булмаган балаларга да эшләргә туры килгән. Менә шул хатирәләрне искә төшерсәк иде. Менә минем шуны әйтеп китәсем килә. Безнең мехкомбинатыбыз инде төзелгән 1928 елны. Бер генә фабрика булган ул. Бер генә тора бара. Андан соң комбинатка әверелгән, 5 фабрика кушылган. Менә шулай итеп комбинатка әверелеп, яхшы гына зур бурычлар йөкләнә безнең комбинатка. Менә аннан үзенең Михавайны бөтен кеше белә инде. Республика гына түгел, бөтен ил белә дип әйтергә була. Аның тырышлыгы, аннан соң ул бездә генә түгел, ләкин чит илләргә дә җибәрә торган була. Үзенең яхшы сыйфатлы тиреләрен, эшләнгән тиреләрен. Менә сугыш чорына килгәндә, әгәр дә менә нәрсәндирәк эшләр башкарылды һәм ялгышмасам бит әле анда шулай ук сез әйткән идегез 250 ләп кеше чакырылган, бала чакырылган дип эшкә дип. Менә беләсезме, сугыш башлангач 2000 кеше киткән безнең комбинаттан сугышка. 2000. Никадәр урын, хезмәт урыннары бушаган. Сугышка кирәк, җылы киемнәр кирәк, армияны киендерергә кирәк. Баш киеме кирәк, җылы кием кирәк, аяк киеме кирәк. Кешеләр җитешми. Шуңа күрә менә безнең хуҗаларыбыз детдомнарга барып 250 бала алып кайталар. 12-13 яшьлек балалар. Алар олы кешеләр шикелле, олы кешеләр. Аларны әлбәттә башта өйрәтәләр, киендерәләр, ашаталар, общежитиегә урнаштыралар инде. Менә алар бик яхшы кулга эләгәләр. Шуның хәтле үзләренең хезмәтләрендә бик танылган кешеләр аларны өйрәтәләр, эшкә өйрәтәләр. Менә шулар, менә әйтеп китәсем, Богатыревская дип аннары атала башлый сменалар. Ул балалар, аннан соң безнең генераль директорыбыз Комиссаренко Юль Семенович ул балаларны үз кул астына ала. Бик аларга ярдәм итә, киендерәләр аларны, ашаталар, эшкә өйрәтәләр. Менә барсы да алар. Шул 250 бала кеше булалар. Алар арасында орденнар белән, Ленин орденнары белән бүләкләнгән кешеләр дә күп. Дөрестән дә монда инде бу игътибарга лаеклы кешеләр, лаеклы шәхесләр. Гөлсәрә ханым, дары заводында ничегрәк булган икән хәлләр? Менә сез үз хатирәләрегезне яңартсагыз. Сугыш елларында армия талмый, үзләрен аямыйча ничек булса да шушы җиңүне якынайту турында уйлап янган халык безнең бик зур хөрмәткә лайык. Мәсәлән, әгәр дару заводын алсак, шул заводтан 2000 кеше, шулай ук 2000 кеше үзләре телеп сугышка китә. Шул вакытта әле дару заводыннан бер кемне дә сугышка җибәрмәскә дигән бронь булса да, алар сугыш кырын сайлайлар. Сугыш кырын сайлап сугышка китәләр. Шушы вакытта инде алар киткән урынна хатын-кызлар, яшүсмерләр шушы урыннарны алалар. Киров районында урнашкан бердән-бер дары заводы ул фронтны порох һәм зарядлар белән тәэмин итүче булып тора.
сугыш барган чорда 4 елда чыгарган зарядлар, патроннар 100 ел буена чыгарылган норманы үтиләр. Дошман Мәскәү шәһәренә якынлашкан вакытта ракета установкалары эшли алмыйча тора. Чөнки нитроглицерин дигән чыгару заводта, чимал чыгару заводы инде Себергә күчкән була. Шул вакытта Иосиф Виссарионович Сталин мондый әмер бирә. Мондый әмер бирә НКВД һәм завод эшчеләре НКВД ОТП-40-ка һәм дары заводы эшчеләренә Катюша установкалары өчен пироксин порхы чыгару турында игълан итә. Һәм 41 елда декабрендә инде шушы пироксин порхын чыгару турында техник документация эшкәртелә. Анда эшләгән кешеләр хәзерге вакытта алар эшкәргән кешеләр хәзердә әле 221 кешебез орден медальләр белән бүләкләнеп хәзердә Киров районында яшәп ята. Аларга менә сезнеңчә шул ук тыл хезмәтчәннәренә ул вакытта бик зур хезмәт куйган кешеләргә бүген игътибар җитәрлекме? Безнең менә завод, дары заводында игътибар җитәрлек. Чөнки аларның барысы да урын, яшәү шартлары бик әйбәт, уңайлы шартларда яшиләр. Аларга һәр елны материал помощь бирелә. Заводның үзенең санаторийсы, профилакторийсы бар. Шул санаторияларда, профилакторияләрдә барысы да бушлайга иҗал итәләр. Тыл хезмәтчәннәре тагын нинди игътибар бирелгән, бу хакта без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянып тапшыруы без бүген сугыш елларында тыл хезмәтчәннәре турында сөйләшәбез. Нәфисә ханым, хәтер китабында нәкъ менә әлеге кешеләргә зур хезмәт куйган шул балаларга, хатын-кызларга, дип әйтик, тыл хезмәтчәннәренә, тыл ветераннарына нинди игътибар бирелә? Игътибар бирелә бөтен республика күләмендә. Без шул игътибарны китапка кертеп, һәрбер кешенең исем, фамилиясын китапта язып, бу кешеләр чыннан да сугыш елында эшләде, алар шушы җиңүне якынайту өчен кешеләрен куйдылар дигән бирешмә бирәбез дип әйтим соң инде китапка керү белән. Бу безнең инде күптәнге башланган эшебез. Сугыш белән без редакциягә хәзер инде 30 ел безнең быел 30 ел буе сугыш хәтерен югалтмас өчен эшлибез без. Иң башта без сугыштан әйләнеп кайтмаганнарның исемлекләрен китап итеп чыгардык. Аннан соң сугыштан җиңү белән әйләнеп кайткан якташларыбызның исемнәрен. Нинди кыенлыклар булды менә шул исемнәрне билгеләүдән инде авырлыклар, шиша алмый торган мәсьәләләр булдымы? Әле барысы да җиңел генә бармы бит инде? Бигрәк тә менә бу исемнәрне ачыклауда. Әлбәттә, һәр төрле без бик күп архив материаллары белән эшлибез. Бик зур күләмле материаллар белән эшләргә туры килә. Кай вакытта хаталар китүе дә мөмкин, кай вакытта җитәрлек материалларны безгә районнардан килеп җитми. Без күбрәк районнардан сугышка чакырылучылар белән эшләгән вакытта без инде хәрби комиссариатлар белән эшләдек. Хәзер күбрәк менә социаль хезмәт эшлеклеләре белән, аларның хезмәткәрләре белән эшлибез. Менә бу эшне тыл хезмәтчәннәре буенча эшне 2015 елда җиңүнең 70 еллыгын каршылаганда башлап җибәргән идек. Шул вакытта ук редакция бөтен районнарга мөрәҗәгать белән чыкты, рәсми хатлар белән. Без шундый эшне башлыйбыз. Үз районнарыгыз буенча шундый исемлекләрне туплап, бөтен кешеләрнең исемлекләрен безгә җибәрегез дип, бик әйбәт эшләп, бик тулы исемлекләр җибәргән районнар булды. Алга таба да буш барадыр бит инде сезнең, әле тукталмыйдыр. Бу безнең дәвам итә. Менә бүгенге көнгә инде 52800 кешенең исеме китапларда мәңгеләштерелгән. Бу безнең алфавит тәртибендә районнарның буенча бара инде. Менә хәзерге көнгә Әгәрҗе, Азнакай, Аксубай, Актаныш районнары буенча инде китаплар чыкты. Без аны Алла бирсә инде беткәнчә Ютазы районына хәле җитәрбез дип ышанып калабыз. Бу җиңүгә өлешен керткән һәркемнең исеме китапта булырга тиеш. Безнең эшнең максаты шундый. Китапны карап та үтик, сезнең белән бергәләп әйдәбез. Монда инде безнең алып килгән бу безнең бәйрәм хөрмәтенә чыгарылган иң беренче нулевой том дип атыйдык инде без аны. Бу безнең кириш том шикелле. Бу кириш томда без менә Татарстан безнең инде чыннан да зур тыл арсеналы булган иң беренче бүлегендә моның бездә Татарстанда нәрсә эшләнгән сугыш вакыты турында, аның турында гомуми тарихи әзрәк белешмә биреп үттек. Аннан соң сугыш вакытында
менә әйтеп үттеләр инде, үзләренең рәсми статуслары булып, соңыннан үзләренең фидакар хезмәтләре өчен социалистик хезмәт герое исемен иң зур хезмәт дәрәҗәсенә ирешкән кешеләрнең кыска биографияларын бирдек һәм шулай ук сугыш вакытында хезмәте өчен орденнарга лайык булган. Именно нәкъ сугыш вакытындагы хезмәте өчен орденнарга лайык булган. Иң мөһим дәвамлы булсын. Гөлгенә, сезгә бик күп аралашырга туры килә, шулай ук тыл хезмәткәрләре белән дә, хезмәтчәннәре дип әйтик инде, тыл ветераннары белән дә барыбер ул да гөл түгелдер инде аларның тормышлары. Алар бит инде балачактан шулай ук тилмереп үскән, ачлы-туклы яшәгән, күпме эшләгән. Менә аларга барыбер тиешле дәрәҗәдә бүген игътибар, ярдәм күрсәтелә дип саныйсызмы? Менә чынлап торып та бик күп очрашырга туры килә. Мин менә хәмдә торганда да уйлап торам. Безнең чынлап торып та ветераннарга игътибар дәүләт тарафыннан бик зур иде инде ул электәгән. Без кичкенә чакта да ветераннарны хөрмәт итәдек. Аннан соң аларның бит әле тол калган хатыннары да кадәр хөрмәттә булды. Хәтерләсәгез, фатирлар өләштеләр. Һәм бу акча бирәләр дигәч тә минем беренче уй тагын сугышы бетмәсәләр ярар инде дигән уй килә башка. Тыл хезмәтчәннәре чынлап та алар кырыйда калалар иде. Ул бит инде 15-13 яшьлек кызлар эшләгәннәр, окоплар казыганнар, бик күп хатлар килә. Без Татарстан ветераннар берлеге белән бергә кушымта чыгарабыз. Ул кушымта башта бик яхшы гына теге үзебез язадырык, авторларны үзебез тартадырык. Хәзер кеше үзе яза. Менә хәзер соңгы елларда ул кешенең күргәннәрен чәчләр үрә тора инде укыганда алар бик күп күргәннәр ул кешеләр. Чынлап торып тагын тыл хезмәтчәннәренең онытылып калуы күңелне бераз гына тырнап торадыр. Менә булай үзем безгә бик күп мөрәҗәгать итәләр. Шулай ук менә Светлана ханым әйтеп китте. Казанда яшәүче 93 яшьлек Рәшидә ханым теге фабрикасында эшләгән, монда заводлар әйтәләр, безнең онытылмый дип. Улай әлбәттә теге әле Хамандагын эшләп килгән нык заводлар онытмый. Менә юкка чыкканнар алар оныталар. Ул әби безгә бик рәнҗеп шалтыраткалый. Аны оныталар. 9 май белән дә котларга оныталар, өлкәннәр көне белән дә оныталар. Без аны ветераннар советына чыгып, район ветераннар советы барып шулай итеп күңелен күреп йөри. Һәм монда күп микән, Хәбир әфәнде, менә монда кешеләр күп микән? Алар белән ничек эшлисез? Районнардагы мисаллар белән, мәсәлән, шул ук авылларда безнең андый кешеләр күптер, бәлки туганнары булмаган, шул ук оныклары булса әле, күпмедер дәрәҗәдә бәлки аларны белеп тә булыр иде. Менә андый кешеләр белән ничек эшләргә? Белгән сүзләренә кушылып тагын бер нәрсәне өстәр идем. Менә безнең ветераннарның, тыл ветераннарының пенсия күләме бүген уртача пенсия күләме 15406 сум. Сугыш ветераннар, анда сугышта катнашкан кешеләр, үзенекеләр башкалар керәләр инде. Аларның уртача пенсия күләме 37488. Вит разница инде зурайымы. Югыйсә менә бу тыл ветераннары бөтен ветераннар арасында всего 2% тәшкил итәләр. Шушы 2% өчен, конечно, кирәк инде ул акчаны табып, пенсия мәсьәләсен күтәрергә кирәк дәүләт. Гомуми күрсәткечләр буенча ләни сизелерлек сума булмый инде ул. 15 меңгә бүгенге көндә яшәргә бик кыен. Ул кабылай тыл ветераннар белән безнең эш күп алып барабыз. Менә Балкыш фестивале безнең 6нчы фестиваль бара, быел айын башланып китте. Ул бөек җиңүнең 75 еллыгына башлана, Тайстерның 100 еллыгына багышлана яме. Менә ул фестивальдә алар 12 елдан башлап бик актив катнашалар. Югыйсә алар бик тырыш халык, бик булган халык. Алар бүген дә хезмәтләренә битәләрен районында яме. Алар һаман да халык белән. Зур шәһәрләрдә аңлашыла, Светлана ханым, менә районнарда ничегрәк хәл? Барысында исәпкә алынамы һәм бу хәлләрне тиз арада хәл итәргә мөмкинме? Мин инде үзем социаль яклау оешмалары вәкиле буларак әйтеп китәсем килә, безнең инде бит үзебезнең системада шушы өлкән яшьтәге кешеләр, шушы хезмәт ветераннарына карата инде безнең ярдәмнәр күрсәтелә, хезмәт ярдәмнәре. Безнең инде социаль хезмәткәрләр белән өйләренә барып инде төрле хезмәтләр башкарабыз. Һәм инде шуны әйтеп китәсем килә, милли проект кысаларында без инде 3 юнәлештә шушы категорияларга карата эшебезне башкарабыз. Узган елдан без аны башлап җибәрдек. Бу инде аеруча инде игътибарны сорый торган шушындый өлкән яшьтәге кешеләргә без инде система долговременного ухода дип әйтәбез. Юнәлеш инде шунысы белән бик яхшы һәм үрнәкле дип әйтәсем килә. Социаль хезмәткәрләр белән берлектә безнең инде хастахана табиблары, хезмәткәрләре бергә шушы өлкән яшьтәге кешеләргә тагы да хәлләрен уңайландырып, аларга ярдәм итеп хезмәт күрсәтәләр. Яшәү шартларын яхшырту программасы
җиңелдәтү программасы буенча менә Гөлгөнә ханым шулай ук әйтеп китте. Без инде районыбызда 539 шушы сугышта катнашкан һәм инде аларның тол хатыннарына булган торак шартларын яхшырта алдык. Һәм шуны әйтеп китәсем килә, безнең инде узган елдан шулай ук милли проект кысаларында шушы өлкән яшьтәге кешеләр, шушы безнең инде күләмдә шулай ук тыл хезмәтчәннәре дәгән бар. Без инде район хастаханәсенә Ларгус машиналары белән аларны диспансеризацияларга да алып киләбез. Һәм инде 3нче юнәлеш шушы милли проект кысаларында бик инде өйләреннән бер кайда чыкмаган, урын өстендә яткан безне өлкәннәребезне сиделка формасында шулай ук карала инде шушы хезмәтләр күрсәтелә. 2% ул сугыш ветераннары исәбеннән түгел, бөтен Татарстан Республикасының пенсионерлар санына карата 983 меңнән артык пенсионер бездә по старостями картлык буенча менә шул карата 2% тәшкил итә. Онытылып калу дигәннән әйтеп бетермәделәр. Районнарны сораган идеңме? Районнан да күп онытылып кала. Менә минем әйтәсем килә. Ни өчендер бөтен кешегә дә бер тигез караш юк. Әгәр дә кемеңдер якын кешең бу хәбәр турында белә икән, ул тиз барып ирешә. Әгәр дә ишетмисең, колагың саңгырау икән, аңланы белмәсә дә калырга мөмкин. Нигәдер ул кешеләр, бишаралар, алар безгә газет аша мөрәҗәгать итә. Әле дә газетага хәбәр итәләр, без шалтыратып 10 көн менә өлкәннәр көне 10 көн бит инде 10 көннегә шул вакытта без менә районнарны минем дә атап әйтәсем килми, Татарстанга буйлатып, менә без шалтыратканнан соң мин инде 4-5 районны беләм. Алар шул көннәрне 2-3 көн эчендә безгә отчет ясый. Без бардык, без бирдек дип. Или менә теге шалтыраткан кеше әйтә, рәхмәт кызым, юрган китерделәр, шулай айттылар дип. Менә минем теләгем акча бирә дип кенә, теге дәүләт акча биргән дип кенә кытылмаска кирәк. Өлкәннәргә игътибар кирәк. Дәүләт акчасын да бирер, ул бөтен әйберен дә бирер. Әмма ләкин менә картлар йортында күпме кеше бар име? Хәзер менә безнең редакциягә шундый шалтырату да булды. Өлкән кешедән тоеп кая илтеп куярга була икән дигән шалтырату. Исемен әйтергә теләми, без аны кая куялабыз, кайда кабул итәләр дип сорыйлар. Мин аның беләм урыннарын кая куясын, әмма әйтмәдем инде. Үзләре үстергә, балаларны үстергә әтиәнин үзләре карарга тиешләр. Шуңа күрә минем уйлавымча, нинди генә дәүләт ярдәме булса да, әлбәттә акчасына бер кайда барып булмый, акча бик кирәк. Өлкәннәргә дә кирәк. Мин менә өлкәннәрне күзәтеп йөрим, кибеттә дә алар бер алманы алалар да куялар. Алма алса банан ала алмый, банан алса суган ала алмый. Менә шайтып кызганып та узып китәм андый кешеләрне. Аларның әгәр дә аларның ничек эшләгәннәр, алар тыл хезмәтчәннәре булып сугыш вакытында, сугыштан соң ничек тырышып эшләгәннәр, шуның кадәр эшләгәннә пенсиясын алса, алар мондый көнгә калмаганда булырлар. Шуңа күрә минем уйлавымча, гаиләдә җылы тапса бу кешеләр, бәлки буларның бөтен әйбердә булыр. Балалары булса, киленнәре, кияүләре булып, малайлары булып, менә алар эшләп торабыз бит инде без. Мәсәлән, синең якын кешеңнең нәрсәсе юк икән, син аны күңелен күрергә тиешсең. Һәм безнең тапшыру тамамланырга бик күп вакыт калмады. Рәмзия ханым, сез бүген аралашасызмы? Шул тыл ветераннары белән ничегрәк сезне барысы да канәгатьләндерәме? Һәр вакытта без алар белән бәйдә. Мин менә шуны әйтеп китәсем килә. Сугыш вакытында безнең комбинатыбызның шул хәтле зур өлеш керткәнен безнең илебез бик зур бәяли. 1944 елның февраль айында безнең мехчыларыбызны орден Ленина белән бәялиләр, бүләклиләр. Генеральный директорыбыз Юлия Семенович Комиссаренко тоже орден Ленина ала. Гөлсира ханым, сезгә дә шундый ук сорау. Канәгатьмесез менә бүгенге тормыштан һәм барысы да тыл ветераннарына карата игътибар җитә дип саныйсызмы? Игътибар бик җитеп бетми торгандыр. Безнең дә әле Киров районында интернатта 2 кешебез яшәп ята. Без аларга һәр җылны барабыз, һәр җылны бүләкләр илтәбез, хәлләрен белеп торабыз. Бүгенге көндә без менә тагын район ветераннар берләшмәсе һәм завод берләшмәсе белән бергәләп киңәшмә үткәрдек. Шул киңәшмәдә тыл хезмәтчәннәренә һәйкәл кую турында килешүгә кул куелды һәм шуны гамәлгә ашыру өчен рөхсәт алынды. Менә хәзер шушы гамәлгә ашыра торган памятникны куярга дип хәзер шундый эшләр, зур эшләр башланды. Бу куелыр дип үтенеп калабыз. Хәбир әфәнде, тыл хезмәтчәннәренең бөек җиңүгә керткән тырышлыкларын билгеләүдә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Таяну ноктасы минемчә булырга тиеш ихтирам һәм игътибар.
тыл ветераннарына да әйеме, һәм өлкән яшьтәгеләр, гомумән өлкән яшьтәгеләргә ихтирам булырга тиеш. Транспортта мул, дәүләт тарафыннан мул, оешмалар тарафыннан мул, безнең тарафтан мул, ихтирам җитеп бетмәй. Ихтирам булса, кешегә югыйсә күп кирәкми. Бер елмаеп карау кешегә яшәү дәрте бирә. Дөрестән дә җиңүгә зур өлеш керткән сугыш ветераннары гына түгел, тыл хезмәтчәннәре һәм тыл ветераннары да безнең кызганычка елдан-ел кими бара, аларга карата хөрмәт, киресенчә арта барсын дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.